Күз айларында гадәттәгечә театр, филармония, концертлар залы үзләренең яңа сезонын ачып җибәрә. Җәй бетергә әле бер ай чамасы булса да, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе тамашачысын үзенә җыйды. Тулырак алдагы язмада. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында 2007 елдан бирле тамашачы өчен уңай ысул абонемент системасы эшләп килә. Абонементка кергән яңа концерт сезонын тәкъдир итү беренче тапкыр узды. Бу бөтен филармонияләр тарафыннан кабул ителгән чара. Абонемент системасы ул актыкка 50 еллар тирәсе эшләп килә. Һәм безнең менә 13нче еллардан башлап ул абонементлар саны бик аз иде алдан инде. Менә бүген безнең аның саны 100 концертка җитте барып. Һәм алар арасында төрлесе бар, төрле жанрдан алар арасында буталып та бетергә мөмкин кеше, бөтенесен үзләштереп тә бетермәскә мөмкин. Шуңа күрә менә без бүген шушындый форматта халык белән турыдан-туры очрашуны хуп күрдек. Монда музыка белгечләре филармониянең яңа сезон программасы, абонементлар составына кергән концертлар, сезонның башка күренекле вакыйгалары турында җентекләп сөйләде. Безнең филармонияны бик яратабыз. Ул бит абонент буенча инде. Аның вакыты җиткәч без киләбез тагын. Монда һаманда бик күңелле концертлар була. Төрле авторлардан. Чит илдән килгәндә була. Безнең Россия буенча да гастрольгә җыри торган артистлар безгә шуй. Татар музыкасына менә яңгырый. Башка илләрнеке дә эстрадада монда, опереттада, классикада монда барсы да бар. Шунысы әйбәт. Шулай ук башкаручыларның иҗади портретлары белән таныштыру да каралган иде. Тугры тамашачы филармониягә ихлас рәхмәтләрен җиткерде. Как только была введена система абонементов в филармонии. Абонемент системасын кертүгә мин концертларга йөри башладым. Аңа кадәр дә еш килә идем, ләкин абонемент белән йөрү тагын да уңайлырак булып чыкты. Яңа гына йөри башлаган тамашачыга абонементларны тәкъдир итү җайлы ысул. Алдан ук үзеңә ошаган концертны сайлыйсың. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.